Мәдәният елында Qozan Toqtaşlanacaq şair Hadi Toqtaş'ın cəmiyyətçilik zorluq kütən heykəlin sınışı Asiya Minulina yasay. Yoxda xəbərdən başlasaq da şatlıq qısasına sığmay тұрғаны белән дәвам иттерәбез. 2 атна буе әдипнең туганнары тетрәнгеч хәлдә Toqtaşның Горький паркындагы кабер ташы урыннан кузгатылган. Шагыйрь туганнары моны бер сүз белән вандаллык дип атый. Вандаллыкмы бу, әллә ваемсыз төзекләндерүме? Һәм Toqtaş истәлеген мәңгеләштерү Казанда ничек дәвам итәчәк? Ленар Закиров репортажында. Мен келген күнні шок қатып қарап отырдым. Мына бұл іште отырғандар рабочий бар. Қойсы сыбында ояқларын тіреп, қойсы сыбында ояқларын тіреп. Эшчеләр үз итеп җәелеп утырган урын татарның бөек шагыйре Hadi Toqtaş кабере. Горький паркындагы Чекистлар аллеясы бу. Toqtaş туганы Гали Миләүшә Хәбетдинованың шаккатуы кысага сыймый. Кабер ташы кузгатылганын интернет аша белгән. Интернетка ышанмыйча үз күзләре белән ышанасы иткән. Әмма шилтәр алдашмаган. Каберлеге ашыгы, ярты метрга җирен алып, апалып ясаганнар. Мин моңа шок катып карадым инде, цемент салып. Бу бит куркыныч әйбер. Чөнки менә безнең буын актыгы буын булмас микән Toqtaşның шигырьләрен яттан белгән. 2 атна элек булган хәлне видеога да төшергән Галимә. Toqtaş туганынан бигрәк татар милләтенең бер вәкиле буларак үзәгенә үткән бу вакыйга җитмәсә кабер тирәсенең төзекләндерелүен туганнарына әйтү кирәк дип тә табылмаган. Бу вәхшилек каберне кузгатырга, вәхшилек. Шахсан үз акчабызга без риза күмәргә. Татар зиратына рөхсәт бирсәләрме, Toqtaşны күмәргә сыркыдыга да кайтырбыз. Киндек каны тамган җиренә. Кабер аша турба үткәргәннәр дип фаразларга нигез бар. Бер ягыннан турба чыгып тора. Ул гына да түгел, җир астыннан сузылган кабел башаклары да сәлам бирә. Җир астыннан бер ягыннан турба чыгып тора. Менә ул кабер астыннанмы, астыннан түгел, ул истән хәзгенә ул. Хәзгенәме? Кабергә керминде ул, әйме? Аны истән, ни белән генә истән алдылар да турба җәйделәр да, парфумкаларын чыгарып калдырдылар аны шулай. Моннан әзрәк кырсаң хәзер турбасы чыганы. Кабер тирәсендәге җир елдан-ел ашалып бара. Көннәрдән бер көне Toqtaşның кабер ташы да үпкенгә мәтәлеп төшмәгәе. Туган томашчаларның аның җәсәден Сыркыдыга яки Казанның татар зиратына күчерү теләге шуның белән аңлатыла. Әмма үпкен тирәсен ныгытып, буеннан буена чыршы утыртканнар. Горький паркы быел танымаслык булып үзгәрәчәк. Төзекләндерү эшләре кызганнан-кыза. Производится реконструкция там дорожек, газоны и так далее. То есть все, что там было, все эти исторические надгробия, они останутся. Они сейчас будут шлифоваться, реставрироваться и так далее. То есть там ни одного памятника там не пропадет. Татарстанның мәдәният министрлыгында Hadi Toqtaş белән Галиәскәр Камал каберлекләренең кузгатылуын башка сәбәп белән аңлаттылар. Казан шәһәр администрациясе хәбәр итүе буенча Галиәскәр Камал каберенең төзекләндерү эшләрен күренекле драматургның оныгы үткәргән һәм бер уңайдан рәттән торучы Hadi Toqtaşның дагын каберлеге тиешле дәрәҗәгә китерелгән. Hadi Toqtaşның туганнарына мәдәният министрлыгына әйтмичә эшләүләре бер дә дөрес түгел һәм бүгенге көндә Татарстан Республикасы мәдәният тарафыннан аларга алай эшләргә ярамау турында катгый кисәтмә ясалган. Язучылар берлеге рәисе Рафис Корбан бөек әдипләрне борчуга каршы түгел. Киресенчә, бу чара аларга игътибарны арттырачак ди. Зиярәткә кеше җирми штури. Зиярәткә да кирип җирләр. Зиярәткә бер кайчан гына барма, гел кеше. Мин зиярәткә еш барам, күп барам һәм анда бер кайчанда буш гына зиярәт күргәнем юк. Гел кеше җири, бер инде зыян килми. Киресенчә зиярәттә ташландыграк, менә безнең теге татар зиратына күбергә тырышалар. Ул татар зиратында шул кадәр тәртипсезлек, менә булай иттереп күмү. Ул киресенчә Европа культурасына ирешү. Матур кырлар, бәхет җәннәт урманнары, вакылсызлар йорты булып әверелгән. Кемнәр алар? Җәннәтемә кемнәр килгән? Нинди явыз йырткыч җаннар, кайсы илдән? Hadi Toqtaşка һәйкәл булмау да борчый җәмәгатьчелекне. Мәдәният министрлыгы 2010 елда Toqtaşның һәйкәленә ачык конкурс үткәргән. Әмма лаеклыны тапмаганнар. 2012 елда ачык конкурсны ябык иткәннәр. Нәтиҗәдә табылган лаеклы проект. Комиссия членнары тарафынан атаклы скульптор Асия Минвалиевна Миннулинаның эше иң яхшысы дип табылды һәм шушы ел кысаларында Hadi Toqtaşка һәйкәл куелу планлаштырыла. Асия Миннулина белән элемтәгә кердек. Чыннан да һәйкәл ясала, ләкин җәмәгатьчелеккә яралгы Toqtaşны күрсәтергә иртә әле дисенче. Бөек шагыйрь Миннулина белән бергә Мәскәү сынчысы Андрей Балашов башлы күзле итә. Аның иҗат җимеше Бауман урамында күкрәк киеп торучы бөек җырчы Федор Шаляпин.
Тагын бер мәсьәләне ничә ел күз уңында йөртә җәмәгатьчелек. Казанда Такташ музее юк. Ул яшәгән йорт урынында бүген Уникс концерт һәм спорт комплексы тора. Такташтан башка да музейга мохтаҗ әдипләр җитәрлек. Шуңа да берничә куяны тотып, барлык язучыларны бер түбә астына урнаштыру нияте белән ялып йөриләр язучылар берлегендә. 1000 еллык әдәбиятыбыз бар, аның һәр чырларга бүлеп һәм экспозицияләрне нинди булырга тиешлеген күрсәтеп төзелгән концепциясе булган. Һәм анда менә Хали Такташ шикелле күренекле язучыларга аерым бер экспозицияләр, заллар булыр иде. Бәхәсле мәсьәлә. Бер яктан кабердәге үзгәрешләрне күреп, шаккаткан туганнарны да аңларга була. Икенче яктан төзекләндерү дулкынында кабернең яңартылып, яннары агартылуы да изге эш. Чөнки ничек кенә булмасын, карау-карама түгел инде. Такташка быел дәвамында һәйкәл куелуы гомумән мәдәният елының мөһим бер вакыйгасы булмагае. Ленар Закиров, Александр Лобанов, Казан телерадиокомпаниясе.